Bugün bizde big zor beyram. Beyramның да нендейі? Яратқан шаяныбызның Жетті бит туған күні! 12 ноябрь шаян үшін бик истәлекле көн. Нәқ сол күннен башлап, шаян тәулік дәвамында эшли башлады. һәм без бүтін дөнья татар балаларын бірләштердік. Әйдәгез, бу вакыйганы бергәләп искә төшерик. Шаян ТВ балачак иле. Безнең белән һәрчә күңелле. Иң кызык тапшырулар, иң матур җырлар, әлбәттә, Шаян ТВда. Бүгенге кунакларыбыз безгә өр-яңа җыр алып килде. Каршы алыгыз, Шаян төркеме. Шаян төркеме! Дуслар, күңелле балачак нинди булырга тиеш? Күңелле. Онытылмаслык. Дәвани дәвәт янында узарга тиеш. Авылда узарга тиеш. Дуслар янында, мәктәптә һәм Шаян ТВлы. Дуслар, клип төшерү кызык булдымы? Әйе, кызык. Безгә бик ошады. Дуслар, әйдәгез без дә шул җырны тыңлыйк әле. матур җыр алып килгәнсез. Безгә бик ошады. Шаян ТВ туган
Шаяннар төркеме безгә генә түгел, Мяукайга да ошаган. Шулай бит, Мяу? Сәлем. Әлбәттә шәп җыр. Мияу, дусларыбыз безгә җыр алып килгән. Ә син? Ә мин сезгә яңалык белән килдем. Яңа сезонда тиз зарядканы мин алып барам. Мияу зарядка булачак. Әйдәгез әле, туган көн Мияу зарядкасын башлыйбыз. Туган көнгә барысы да бүләкләр бирә. Әйдәгез әле кулларны зур итеп ачыйк. Күпме бүләкләр сыямында. Ай, бүләкләр бик авыр, дусларым. Ах, никадәр бүләк! Никадәр бүләк! Шаяннар, ә туган көнне тагын нәрсәләр була? Мин аларны Мияу шарлар дип атыйм. Мин шарлар белән уйнарга яратам. Әйдәгез аларны өскә чиеп уйныйк. Туган көндә без биебез. Музыканы кабыз, диджей. Менә шундый Мияу зарядка! Шәп, Мияу зарядка! Рәхмәт сиңа, бик күңелле булды. Дуслар, туган көндә кар яуса да, җил исә дә, кәйфләр шәп буларга тиеш. Шуннан да Зәкия, ә һава торышы нинди икән? Моны Азамат Мәликә генә белә. Сәлам, Мәликә! Сәлам! Туган көндә һава торышы нинди? Шаян булган һәр җирдә һава торышы шәп, дуслар. Җыр, бию, уен, көлке булгач, температура да күтәрелә. Тиздән карлы яңгырлар көтелә. Әмма ул конфетлар яңгыры булачак. Җил исә дә, ул болытларны гына таратачак. Һәм елмаеп кояш чыгачак. Әнә, күрдегезме? Шаяннар, сез дә кояш кебек гел елмаеп кына йөрегез. Ә ноябрь аенда көннәр салкынча булачак, дуслар. Шуңа күрә урамга чыкканда җылы итеп киенегез. Бияләй башлыкларыгызны кияргә дә онытмагыз. Дуслар, җырладык та, биедек тә. Рәхәтләнеп күңелләштек. Тик тагын нәрсәдер җитми. Без беләбез, тәм-томнар җитми. Әйе, тәм-томнарсыз нинди туган көн булсын инде? Дуслар, без хәзер бергәләп бик тәмле нәрсә әзерләячәкбез. Безгә тирамису өчен су, печенье, җиләк, кәхвә,
какао, шикер құмы, süt üstü һәм сыр керек булачак. Игілік сыр, сүт үстін, шекер құмын бұлғатырға керек. Хәзер кахва пешерәбез. Эре беткәнен көтәбез. Һәм печеньені аңаманып тезә башлыйбыз. Тезелгән печеньега крем сыйлыйбыз. Тагын печенье тезәбез. Хәзер тагын крем сыйлыйбыз. Дуслар, тирамису әзер. Аны матурлау үшін какао сибәрләр. Ләкин без аны тагын да матуррак ясарга телибез. Аның өчен безгә кагаз һәм кайчы кирәк була. Кәгазьдән ш-аян хәрефләрен кисәбез һәм аны тортыбыз өстенә куябыз. Хәзер без буларны торт өстенә куябыз. Хәзер безгә әкрен генә хәрефләрне алып куярга кирәк. Хәзер тортны чиләкләр белән бизибез. Иң мөһиме, шәм турында унутмаска, менә шундый матур 5 санын урнаштырабыз. Тортыбыз әзер. Хәзер бераз көтәргә кирәк. Озамат, Зәкия, сіз торт ясаған арада Мәлике апа бізге бүләк әзірләді. Карагыз, нинди матур чәчәкләр. Шаян, туган көнең белән. Әйе, дуслар, бүген без сезнең белән шундый матур чәчәкләр ясыйбыз. Һәм моның өчен безгә менә мондый озын шарлар кирәк булачак. Иң элек шарны урталай бөклибез һәм уртадан аны берничә тапкыр әйләндереп куябыз. Әйдәгез, кушылыгыз миңа. Бөгләп куйгач, ике очын бәйләп куябыз. Менә шулай килеп чыгарга тиеш. Хәзер без моны 3 өлешкә бүләбез һәм шулай иттереп әйләндерә башлыйбыз. Өч өлешне бер-берсе өстенә урнаштырабыз һәм әкрен генә ике кырыйны уртага төртә башлыйбыз.
Шәшәгебез әзер булгач, без аның сабагын ясыйбыз. Моның өчен тагын бер шарны алабыз. Аны без менә шулай иттереп, берничә тапкыр бөкләп куябыз, 3 кат килеп чыгарга тиеш. Һәм уртадан тотып әйләндерәбез. Менә шундый яфраклар килеп чыга. Хәзер 2 детальне безгә тоташтырырга кирәк була. Килеп чыктымы? Әйдә ярдәм итәм. Димәк, без менә шулай иттереп аларны берләштерәбез. Һәм менә булай иттереп курыкмыйча әйләндереп куябыз. Булды. Хәзер өстән бераз гына һавасын айырасың һәм әйләндереп куясың. Тотып тор. Һәм менә шулай иттереп 2 яфрак арасына кертеп куеп, беркетеп куябыз. Икенче очыннан тартып, біз шулай аганы эшкә качырабыз. Булды. Бу чәчәк әзер. Тот. Әйдә ярдәм итәм. 2 яфрак арасына кыстырып куябыз. Һәм икенче ягын да аска тартып качырып куябыз. Булдырдың? Дуслар, менә шундый чәчәкләр килеп чыкты. Сез дә һичшиксез мондыйларны ясап карагыз һәм һәр бәйрәмегезне бизәп торыгыз. Шаян, бәйрәм белән котлыйбыз! Ура! Ә хәзер торт ашыйбыз. Әмин. Яраткан шаяныбыз, туган көнең белән сине. Дуслар, безнең белән булганыгыз өчен зур рәхмәт. Без сезне бик яратабыз. Шаян ТВ белән бул. Телне саклау менә безнең юл. Бәйрәм!